Урман шаулап үсә, һәр ел яфрак яра. Һәр ел яфрак яра, корымый. Әйе, урманнарның шаулап тирә-ягыбызга ям һәм сихәт биреп үсүендә урман хуҗалыгы хезмәткәрләренең өлеше әйтеп бетергесез зур. 90 еллык тарихы булган Азнакай урман хуҗалыгына килсәк, шушы чор эчендә ул күп төрле вакыйгаларга бай булган юл үтә. Азнакай урман хуҗалыгына нигез Татарстан Республикасының наркомзем боерыгы белән 1931 елда салына. Һәм ул 3 урманчылыкка – Карамалы, Шалтаймас, Азнакай мәйданнарына бүленә. Урман хуҗалыгы тарихы илдә барган тормыш белән тыгыз бәйләнештә бара. Агач материалларына бүрәнә, утын, такта һәм башка чималга сорау зур. Шул ук вакытта урман питомниклары үстерелә. Азнакай урман хуҗалыгы 30 ел шунда эшләгән легендар урманчы, җитәкче Гурьянов Степан Григорьевич исеме белән тыгыз бәйләнгән. Ул җитәкчелек иткән чорда биредә зур үзгәрешләр, казанышлар була. 1984-94 елларда урманнарны торгызу нәтиҗәләре буенча коллектив республикада беренче урынны ала. Аннан соңгы елларда урман хуҗалыгы белән Альфир Абдрахман улы Галимов җитәкчелек итә. 90-нчы елларда урманнарны саклау буенча биредә зур эшләр башкарыла. Бүгенге көндә дә Азнакай урман хуҗалыгы коллективы хезмәтен Татарстан Республикасының урман хуҗалыгы министрлыгы югары бәяли. Потенциал Азнакаевского лесничества очень богат. И плотность лесами отличает ее. И мы видим, мероприятия проведены своевременно по пожаробезопасности, подготовке пожаробезопасности, прохождению пожаробезопасного периода. И сегодня вот мы сдали ряд своих замечаний, рекомендаций по дальнейшему развитию питомника, как основного непосредственно потенциального объекта для лесного фонда Азнакаевского лесничества, где непосредственно они должны высаживать уже сеянцы и потом дополнять уже в лесной фонд. Поэтому я думаю, будет все нормально. И надо сказать большое спасибо руководителю района, главе Марселю Зуфаровичу, то, что он на личном контроле все это держит, и мы ощущаем поддержку главы. Бигзор рахмет министрыбызга Равиль Афраимовичка бергәләп карап чыктык, эшләгән эшләр бик күп урманда, но эшлисе эшләрдә бик күп әле. Бу агач утырту буенча, кырган агачларны җыштыру буенча, аның буенча менә сөйләштек. Монда инде агач әзерләүдә бара. Безнең план бар. Республикада без ул планны үтибез. Кастамонага җибәрәбез бит инде. Без үзебезнең җыйган агачларны шуңа күрә әле үзебезнең менә сөйләшәсе һәм инде проблемалар турында сөйләшәсе эшләр бар әле. Алар буенча да сөйләшербез. Менә рәхмәт. Техника буенча ярдәм итәбез дип сөйләштек инде. Министрга менә бик зур рәхмәт. Ул инде техника агач торту буенча, һәм инде эшкәртү буенча, һәм инде ремонт буенча да шундый эшләр турында сөйләштек. Безнең инде лесничество элек бик алдынгы булган. Гурьянов абый вакытында ул инде беренчелектә булган һәр вакыт. Шуңа күрә безгә дә шушы алар кебек эшләргә кирәк. Әле эшлисе эшләр әле монда планнар бик күп. Чыннан да урманнар безнең яшел байлыгыбыз. Аны күз карасыдай саклап, үстереп, киләчәк буыннарга тапшыру һәр барчабызның изге бурычы. Урманнарның шифалы саф һавасы, яме, матурлыгы табигатыбызга, яшәешебезгә гүзәллек белән бергә алыштыргысыз сулыш һәм саулык бирә. Тормыш үзе шундый матур бит ул, каш җыермый гына карасаң. Әйе, тормышыбыз матур якыннарыбыз булганда, тормышыбыз матур күңелле бәйрәмнәре белән. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Бәйрәм котлауларына багышланган бүгенге тапшыруыбызны башлыйбыз. 20 сентябрьдә кадерле әтиебез Юсупов Хәсән Хөсәен улының гомер бәйрәме 70 яшьлек юбилее. Кадерле әтиебез, сине ихлас күңелдән күркәм юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Сирена апа белән тигезлектә, сау сәламәт булып,
Балаларыңның, оныкларыңның куанычын күреп, килен, кияүләр, кода-кодагыйларыңның ихтирамын тоеп, күршеләр, туганнар, дусларыңның хөрмәтен сизеп, алга табада борчу мәшәкатьләрсез, авырмыйча, хәерле, озын гомерләр насыйп булсын сиңа. Гомер буе Азнакай нефть электроцехында эшләп, әмма шушы хезмәтеңә тугры калып, хезмәттәшләреңнең ихтирамын казанып яшәдең, безнең горурлыгыбыз булдың. Әниеңне, безнең әбиебезне бик зурладың, аның терәге булдың. Кешелекле, ярдәмчел, олы йөрәкле кеше син, безнең өчен үрнәк син. Балаларым бәхетле булсыннар диеп эшләгән изгелекләрең өчен, безгә бу тормышта яшәргә көч биргән акыллы киңәшләрең өчен, шатлык сөенечләр китерә торган хәер дугаларың өчен чиксез рәхмәтләр сиңа, кадерле әтиебез. Сине яратып чын күңелдән котлаучы кызларың Ләйсән, Лилия, кияүең Айрат, оныкларың Наил, Айгөл, Әлфинә, Миләүшә, Наилә диелгән әлеге котлау хатында. Хөрмәтле Хәсән әфәнде, шушы матур бәйрәмнәрегез белән чын ихластан котлыйбыз. Бәхетле гомерләр кичерегез, сау-сәламәт булыгыз, якыннарыгыз һәрчак янәшәдә булсын. Ташыган чагы, йөрәк ялкыннары дөрләп, сүнмичә янар чагы. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын әле дә, булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Язлар кебек шаулап ташып, ул гөлләргә күмелеп, безнең теләк гөлләр белән яшик бергә үрелеп. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Күкнең кояшы сине балкытырмыш күгендә, дуслар бүген тели сиңа 100 яшь гомер кимендә. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, котлау хатларыннан торган бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Һәммәгезгә дә бәхет, шатлык, сәламәтлек телибез. Сезнең тормышны бары матур бәйрәмнәр генә бизәп торсын. Мин Эльмира Шәрифуллина сезнең белән сау булышам. Исән, имин булыгыз.